halkның qəhrін uylasınlar. Halk tilmirib kiləmində, icılı iyində otura olmağanğa görə. Ну, мне страшно. Хатын кыз, яш хатын кыз. Балалар болса, минер сама колдырам. Во всей стране построят 200 заводов. Чем дышать будете? Чем? Скажите мне, пожалуйста, чем? Ümid etəbiz Allah'tan rəhməti olsun, köngüllərindən bir xırma şəfqət salsın törələrinin ya Rabbim. Əzrək bizni uylarga, Allah Teala onlarga yamanlıq qılarga erik verməsin ya Rabbim. Не трогайте меня! Не имеете права! Не трогайте меня! Пальто порвали! Сука, пальто порвали! Менә шундый өметтә калабыз, өметләнеп яшибез, өмет булмаса балам, biz монда килмибез. Вы хотя бы видите требования закона? Мусоросжигательный завод – это боль наша и наше нездоровье. Пересортировочный булса biz аңарга сүз әйтмибез. Анда эшкә килә халык, эше була, эшли. Бу бит жандыру. Жандыргачта менә бакчада мусор жандырганда да нинди генә төтен чыга. Менә пластикны гына без жандырабыз, кай вакытта пакетларны жандырабыз, туры килә. Нинди кара йөрмәле бу төтен чыганнары жандырмыйсың. Онда шуны хәтле теләсә нинди мусор китереп жандырачаклар бит монда. Монда бит гади безнең өйдән чыккан мусор килми. Монда завод мусоры киләчәк. Заводта бит нәрсә генә эшләнми. Сулысы келмей андай бірлер белән. Минем ике бала үсә. Аларның тормышы буенча тоже. Борчылана. Такое хорошее место и такой завод хотят строить. И здесь вот лесничество. Это заповедная зона, Волжско-Камский заповедник. Хороший лес, шикарный лес. Краснооктябрьское сельское поселение, оно тоже живет на границе с заповедником. Это же все уже во вред будет. Ну зачем все это уничтожать? Бик матургана тынчкына яшыйдырык, безгә ширләр өчен оргсинтезда бик җиткән. Менә хәзер бу заводны төзибез дигән сүз чыккач, барыбызның да күңелгә шом төште. Ул әзләп җыллар буе җыелып, су белән, яңгыр белән җуылып, аска төшеп, безнең аста су, шул суны эчәбез бит инде без. Безнең эчәр суыбыз да, сулар һавабыз да бик нык шакшыланачак. Ул менә шул безне борчый, әлбәттә. Бүтән дуслар, ниләр, хотя бы финансово, шулай поддержать килеп, монда biraz дежурь, китмәкче булабыз. Час-полтора до работы прилежала, в обед привозила людей, вечером заезжала, вот, по возможности. Вот, мы нашли с 9 до 6 шли. Ишеттем шундай лагерь булганын, килдем, поддержкага. Ишетсеннәр иде, ишетерләр дигән уй бит юк, конечно. Но ишетсеннәр иде. Алар да кеше бит. Аларның да балалары бар. Алар да мөгаен генә шушы чиста һава суласылар киләдер. Менә бу бит инде Казанга да җитәчәк, алар да бит шунда яши. Кымыр бит түрә булмаса бит. Бөтен кеше дә үзләре инде каядыр чит илгә китеп кача алалар икән, бит туганнары кала. Акча, алар монда акча түләнгән, бу җирләр сатылган, бушка гына эшләнгән түгел бит инде бу җирләр. Бу бит сельское хозяйство җире. Аларга җитмәде микән ни соң инде? Бу сүзне куркып әйтмим инде мин. Җитмәде микән ни инде? Халыкны әз генә мәнфәгатен уйларга кирәген без бит гади халык кына. Им деваться некуда. Они должны к нам повернуться лицом, и они должны с нами пообщаться, выйти с нами на связь. Потому что мы этого и хотим, чтобы мы были услышаны, чтобы наше мнение было услышано.
Путин тоже сказал, что если человек не желает чего-то, то мы не имеем права ему это предлагать. Вот. Дело в том, что у нас все происходит наоборот. То есть мы не хотим, но нам навязывают вот этому монстра, который нам абсолютно не нужен. Ну, халық мына объединяйт сайын біздің ештерге тиешілер. Мына вроде техникалар уже неттілер, снимайттілер. Тоқтадылар бүтін, ішлерін тоқтаттылар. Biz işlegen kişiler төлеген налог хисабына яшәүче безне якларга тиешле кешеләр безгә каршы шушындый нәрсә оештыргач бик әрни күңел. Бер дә рәхәт түгел. Чәй шүбен менә мин үзем киптерәм. Пакетка тутырам киптереп, җәй көне мин аны бакчага алып барачакмын. Тирс була. Җәй буе аны шул аткутларны аерым җыйдым, бакчага ташыдым. Бездә шулай юк. Җыярга була ник булмасын? Ник без япон җыя ала, biz җыя алмыйбызмы ник? Аюны өйрәтәләр bir yerге. Хайваннарны зоопаркларда өйрәтәләр, без әдәм балалары. Үзебез якламасак, өйрәнергә тырышырга кирәк, тырышырбыз Алла берса. Бер-беребезгә әйтербез, бер-беребез аңлатышырбыз. Главный монда савыт юк, савыт кирәк мусорларга аерым җыярга. Кім іште, кім неде шығырға тиішен, қорқыталар, кімдір қорыққа шығырға. Радужныйлар, социальный ипотекалар берілген қорқалар. Каждысы ішіні жоғалтырға қорқа. Анарсың, бүтінісі кредитта неде, анда іштен қауласалар. Біз уже көптен ФСБ-ның картотекасында висим. Түрәләребезнең шушы безнең сүзләрне ишетеп, безгә ярдәм итүләрен телибез. Алар да гомер буе түр башында утырмаса түрәләр булып, кайчандыр безнең шикелле лаяклы ялга чыгарлар. Алар да шушы көндә калмасыннар. Бәлки аларга да әллә нинди картлык килер. Чистым воздухом хотят дышать, неужели это не понимаете? Если так чисто, пусть показывает документы. Не трогайте меня! Не имеете права! Не трогайте меня! Пальто порвали! Пальто порвали! Не надо мне делать! Себя ставить делать! Мне свой позор дел не надо! Продажные иуды! Чтобы ваши дети дышали свежим воздухом! Не травились этой заразой! Во всей стране построят 200 заводов! Чем дышать будете? Чем? Скажите мне, пожалуйста, чем? Бой. С фашистской силой темною, с продажною ордой. Что за происшествие здесь было, можно уточнить? Без комментариев. Выходим.